Хәерле көн, туган җирем. Хәерле көн, торган җирем. Илем көнем, туганнарым, авылларым, калаларым. Хәерле көн. Килеп җитте көткән сәгать. Изгелекләр кылыр өчен чыгып торсын төрле сәбәп. Эфирда Килебәк урта мәктәбе. Яраткан мәктәбебездә сәламлибез. Килебәк урта мәктәбе районда укыту, тәрбия эшләре буенча алдынгылар рәтендә. Сәбәбе, бездә үз эшләренең устасы булган тырыш педагоглар эшли. Бездә акыллы, тәрбияле, белемгә омтылучы укучылар укый. Шулай ук мәктәбебезне энергиялы, заман белән бергә атлаучы тәҗрибәле җитәкчеләр әйдәп бара. Мәктәбебез директоры Мавлютов Нияз Миннахматович, укыту эшләре буенча директор урынбасары Валиева Алиня Пандиловна, тәрбия эшләре буенча директор урынбасары Сайфуллина Айгөл Назировна, тәрбия эшләре буенча директор киңәшчесе Корбанова Ләйсән Тәлгатовна. Белем йорты, белем бирү торышы турында сөйләргә сүзне Валиева Алиня Пандиловнага бирәбез. Бүгенге көндә Килдебәк урта мәктәбендә 6 авылдан һәм Байлар сабасыннан килеп 126 укучы, шул исәптән 7 чит милләт вәкиле укый. Аларга 21 югары белемле педагог белем һәм тәрбия бирә. Мәктәбез коллективы тотрыклы, көчле, белемле. Һәр мөгаллим укучыларыбыз ныклы белем, яхшы тәрбия алсыннар дип, бар көчен куеп, тырышып эшли. Мәктәбездә моның өчен бөтен шартларда тудырылган дисәк тә була. Көндә тормыш кайный, төрле чаралар уза. Дәресләрдә алган ныклы белемнәрен укучыларыбыз конкурсларда, олимпиадаларда, фәнни-гамәли конференцияларда катнашып, югары нәтиҗәләргә ирешеп избаттылар. Һәр даим үтеп килүче бөтен Россия, республика олимпиадаларында укучыларыбыз актив катнашалар. Узган уку елына күз салсак, нәтиҗәләребез куанычлы. Муниципаль этапта 13, район олимпиадасында 2, республика этабында 5, региональ этапта 2, халыкара олимпиадаларда 4 призлы урыныбыз бар. Бу уку елында муниципаль этапта 13 призлы урыныбыз бар. Хәзерге вакытта республика һәм регион күләм олимпиадалар башланып китте. Әле 12 укучыбызның шунда катнашасы бар. Укучыларыбызга уңышлар телибез. Сәләтле балалар белән эшләү ул әле олимпиада гына катнашу дигән сүз түгел. Укучыларыбыз укытучылары белән берлектә фәнни-гамәли конференцияларда актив катнашалар. Лев Толстой, Лобачевский, Вернадский, Әбрәр Кәримуллин исемендәге конференцияларда укучыларыбыз һәр даим катнашып килә. 2024 елда укучыбыз Мавлетова Диня Лев Толстой конференциясында призер, Вернадскийның гамәли конференциясында Ибатуллина Әлфизә лауреат исеменә лаек булды. Идрисов Ислам 7-нче регион күләм эколог ия конференциясында җиңү яулады. Мирфатих Зәкиевның республика күләм үткәрелгән конференциясында укучыбыз Кәримуллина Зәмирә призер булды. Һәр даим муниципаль дәрәҗәдә үтеп килгән киләчәккә адым шаг будущий конференциясында укучыларыбыз җиңүләр яулыйлар. 2024 елда бу конференцияда Тимергалиева Лияна җиңүче, Касимова Зәринә, Корбанова Алисә, Сайфуллина Илсинә призер булдылар. Мондый матур мисалларны бик күп китереп булыр иде минемчә. Мәктәбездә 2024 елдан педагогик класс эшли башлады. Укучыларыбызның белемен үстерде. Бу тагы да бер этәргеч булыр дип ышанып калабыз. Алла буйырса 2024-25 уку елын яхшы гына төгәлләп, тырышып укып, белем алып, конкурсларда, олимпиадаларда зур нәтиҗәләргә ирешеп, бердәм дәүләт имтиханнарын яхшы гына тапшырып, әти-әниләребезнең, җитәкчеләребезнең ышанычын акларбыз, аларга зур шатлыклар китеребез дип өметләнеп калабыз. Безнең укучыларыбыз региональ, Россия күләм олимпиадаларда гына түгел, халыкара олимпиадада да җиңүләр яулыйлар. Менә алар: Махмудов Муса, татар теленнән дөнья күләм олимпиада җиңүчесе; Ибатуллина Әлфизә, Фазылова Азалия, Ганиева Сөмбел, рус теленнән дөнья күләм олимпиада призерлары. Муса, халыкара олимпиада җиңүнең серләрен әйт әле безгә. Татар теле яраткан дәресләреннән берсе, яраткач кызыксынуым да көчле. Олимпиада хәзерләгәндә өстәмә материаллар укыйм, әдәби әсәрләр укырга яратам. Татар теле укытучысы Нияз Миннахматовичның да минем уңышларымда да өлеше зур.
Районыбызда үткән төрле конкурсларда безнең мәктәбебез педагоглары да актив катнаша. 2024 елда укыту эшләре буенча директор урынбасары Валиева Алина Фанзилевна Яшь педагоглар фестивале муниципаль конкурсының призеры булды. География укытучыбыз Мухарлямов Ренат Габдулович иң яхшы география укытучысы дәрәҗәсенә иреште. Габдрахимова Рузилә Таслимовна педагогик дебют конкурсының муниципаль этабында призер булды. Халимова Гөлия Фанисовна сәнгать юнәлешендә өстәмә белем бирү педагогы номинациясенә җиңү яулады. Укучыларыбыз да төрле конкурсларда актив катнашалар. Золотой каблучок, талант фест конкурсларында призлы урыннар яулыйлар. Бездә бер бәйрәм дә биюләрдән башка үтми. Безнең сабат укуларында бер ел чыгыш ясарыбыз юк икән, ә яңалыклар бездә күп булды. Барысын да сөйләп бетереп булмаса да, ел дәвамында үткәргән матур чараларыбызның беренчесе турында сөйләп үтик әле. Ноябрь айында район мәктәпләренең әти-әниләр комитеты арасында Тату сыйныф серләре конкурсы узды. Безнең мәктәптән 5нче сыйныфның әти-әниләр комитеты уңышлы чыгыш ясады. Иң бердәм сыйныф номинациясенә җиңү яулады алар. Класс җитәкчесе Габдрахимова Рузилә Таслимовна. Әйдәгез, безнең әти-әниләрнең комитетының чыгышын карап китегез әле. Где я
богача. Распался как Джеки Чан. Ну такой красавчик, ну такой молодец. Her birimiz fikrine hürmet bilen qarıyız. Türlü meselelerini birgələşib oylayırız. Birgə vaxt ötkürəbiz, yol təbiz birgəlib. Şulay dostluğumuz büyüyüb, bunu eğitirge gerek. Siz sorarsın, nega bizni sizga shu qadar kuchli namus bilan boshqaramiz qo'shilgan har bir ishni? Her vakit yardım ederge ezir biz baribizda, kenjirge koyup durabız, buluşabız okulda. Şırşıv kilip yılmayabız, көңіл aşabız күнді. Okuda da sınatны biz, çünkü biz harşak birge. Иң кадерле кешеләребез, әниләребез. Бу уку елында Әниләр көнен Килдебек авыл клубында концерт итеп үткәрдек. Бәйрәм концертында 1-нче сыйныфтан алып 11-нче сыйныф укучылары, укытучылар актив катнашты. Әниләргә багышланган эчтәлекле шигырьләрдән, матур җырлардан, дәртле биюләрдән килгән кунакларның күңелләре булды. Әлеге бәйрәм чарасы махсус хәрби операциядә катнашучыларга ярдәм күрсәтү максатыннан да оештырылган иде. Бәйрәмнән җыелган хәйрия акчасына егетләребезгә кирәк-ярак алуда файдаландык. Bak şatık veren, kükrek sütüm bilgen aniyem.
Оқудан соңғы вакытыбызны да файдалы үткәрәбез. Ел башыннан безнең мәктәбебездә кечкенә актерлар театр түгәрәге, минем кече ватаным, юный творец, яшь иҗатчы, баскетбол, футбол, бию түгәрәкләре эшләп килә. Юный творец, яшь иҗатчы түгәрәгенә безнең 5 һәм 6 сыйныф укучыларыбыз бик теләп йөриләр. Ренат Габдулович түгәрәккә йөрүчеләребезгә агач эше серләрен өйрәтә. Баскетбол, футбол егетләребезнең иң яратып уйный торган шөгыльләре. Ә безнең бу түгәрәкләргә егетләр генә түгел, кызларыбыз да яратып йөри. Җитәкчесе Губайдуллин Рифат Мирахматович. Минем кече ватаным түгәрәге үзенең үзенчәлеге белән аерылып тора. Җитәкчесе Абдуллин Ләйсән Миннәмөхәммәтовны түгәрәккә йөрүчеләрне эзләнү, тикшеренү эшенә өйрәтә. Алар белән бергә музей экспонатлары җыя, авылыбыз тарихын ныклап өйрәтә. В каждом доме, в каждой семье есть ордена, медали, наградные листы. Только мы не всегда задумываемся, что же стоит за этими наградами, за что их получили наши отцы, дедушки, прабабушки и родственники. Да, ведь они так дорого стоят. Они куплены ценой пота, усилий, жизней предыдущих поколений. Участников Великой Отечественной войны мы должны благодарить и помнить их за подаренную нам жизнь. Эти воспоминания, безусловно, хранятся в наших музеях. Батырлык ул рухи матурлык. Батырларның кылган изге гамәлләре, данлы исемләре әкиятләргә күчкән, җыр достаннарга кергән. Әнә шуңа күрә дә халкыбызның кеше күңеленең рухи бөеклеген югары бәяләгәннәр. Татарстан Республикасының Саба районыннан Бөек Ватан сугышы чорыннан 12,000 кеше фронтка алына. Шуларның 6266-сы кире туган якларына әйләнеп кайта алмый. Сугыш чорында Килдебәк авылы җирлеге 375 кеше фронтка китә. 161 хәлак була, 101 билгесез кала. Калганнары исән-сау әйләнеп кайта. Урбангали Тимиргалиевич родился 19 сентября 1924 года в деревне Килдебек Сабинского района Республики Татарстан в семье крестьянина, татарин, член КПСС с 1966 года. Окончил 7 классов в 1938 году. Трудился в колхозе. В Красной армии с августа 1942 года. Музей халык милек хәтере. Безнең авылдашыбыз Дон орденнарының тулы кавалеры Тимиргалиев Курбангали Тимиргалиевич улы белән без бик горурланабыз. Еллар буена җыелган материал, экспонатлар мәктәп музее фондында нигез булдылар. Еллар узган саен фондыбыз тулылыгына гына бара. Мәктәп музееның төп бурычы туган якның тарихын, материалларын саклау гына түгел, ә бәлки укыту тәрбия эшен нәтиҗәле оештыру, гуманлы укучы шәхесен формалаштыру процессына өлеш кертү. Мәктәп музее ул мәктәпнең дәвамы, чөнки укучылар музейда тарих, әдәбият, география һәм башка дәресләрдә ишеткәннәре турында фикер йөртүне дәвам итәләр. Мәктәп һәм музей укучыларда патриотизм тәрбияләүдә бер бөтен тәрбия үзәге булып тора. Бу аның күп юнәлешләрдә эш алып баруы белән бәйле. Ул исә үз чиратында музей материалларын укыту тәрбия процессында куллану, яшьләргә патриотик тәрбия бирү буенча дәүләт программасын гамәлгә ашыру мөмкинлеге бирә. Мәктәбебездә кечкенә актерлар театр түгәрәге актив эшчәнлек алып бара. Бу түгәрәккә башлангыч сыйныф укучылары, бигрәк тә 1нче класс укучылары яратып йөри. 2 ел рәттән кечкенә актерлар түгәрәгенә йөрүчеләр район күләмендә үткәрелгән сәйяр, балалар һәм яшь-үсмерләр театр фестивалендә 2нче дәрәҗәдәге призер нәтиҗәсенә ирешеп киләләр. 2022 елның 5 сентябрендә Россия мәктәпләрендә яңа сыйныф сәгатьләре циклы башланды. Разговоры о важном, мөһим әңгәмәләр, белем бирү контекстының бердәмлеген саклау зарурлыгын исәпкә алып төзелгән атналык дәрестән тыш дәресләр циклы. Анда Россия Федерациясының традицион кыйммәтләренә нигезләнгән кызыклы, файдалы, көн кадагына сугучы актуаль темалар, һөнәри юнәлеш яктыртыла. Бу дәрестән тыш эшчәнлек патриотик тәрбия бирүгә зур этәргеч бирә. Актив, кыю фикерле, креатив укучыларыбыз бик күп. Әмма иңнәре алдыңлар хәрәкәтендә хезмәт куя. Ничек дисезме? Бу хакта алдыңлар хәрәкәтенең рәисе Тимиргалиева Лиана сөйләп бетәр.
Беренчеләр хәрәкәте минем алда күп кенә яңа мөмкинлекләр ачты, күз алуымны киңәйтте. Шәхсән минем хәзер ниндидер хилафлыклар кылырга хакым юк. Минем артта үрнәк алырга омтылучы кече сыйныфлар сафы тора. Ә җаваплылык кешене киң масштабта фикерли белергә өйрәтә. Биредә без төрле чараларда иң актив катнашу өстенә кече сыйныфлар белән тыгыз элемтәдә эшлибез. Патриотик тәрбия, кеше ватанга мәхәббәт тәрбияләүдә иң актив төстә алып барыла дисәм ялгыш булмас. Киләчәктә максатыбыз, хәрәкәтебез игъзаларын сафын арттыра бару, киләчәктә зур эшләр башкару дип тәмамлыйсым килә сүземне. 2024 елдан мәктәбебездә педагогик класс оештырылды. План нигезендә педагогик сыйныф укучылары экскурсияга йөриләр, укыту тәрбия процессы белән өстәмә кызыксыналар, дәрес этапларын үткәрергә ярдәм итәләр, укытучыларның дәресләрен карыйлар, анализлыйлар, төрле чараларда актив катнашалар. Узган уку елыннан мәктәп телевидениесе эшли башлады. Мәктәпнең иң актив укучылары төрле темага сюжетлар төшерә башладылар. Бездә патриотик тәрбия бирүгә зур басым ясала. Хәзерге вакытта мәктәбебездә хәрби-патриотик айлык кысаларында патриот шагыйрь Муса Җәлил иҗатына багышланган конкурс бара. Укучыларыбыз Муса Җәлил шигырьләрен яттан сөйли, әсәрләренә багышлап иллюстрациялар ясыйлар. Муса Җәлил, яулык. Аерылганда миңа йөрәк дустым, бүләк итте ефәк яулыгын. Мин ярама яптым ул яулыкны, басар өчен агышын канымның. Кан табыннан куе кызыл төстә яулык минем йөрәк турында. Сөйли миңа аның җылы назы һәм ялкынлы сөюе турында. Мин шикмәдем дускай, бер карышта батырларча алга атладым. Яулык шаһид, сине һәм илемне йөрәк каным белән сакладым. Муса Җәлил егет кеше. Ул кабатлап лашын йөрәгенең изге антын сөйгән халкына. Автоматын асты аркасына һәм атланды акбуз атына. Егет үткән юлда сафлар сынды, туплар ауды, танклар ватылды. Кайдан алды егет мондый көчне? Кайдан алды мондый ялкынны? Байтак итеп илгә турылыкны утны суны кичте бу егет. Автоматы түгел, аты түгел, анты белән көчле бу егет.
Патриотик айлык кысаларында хәрби җырлар өйрәнү, маршировка оештыру, спорт уеннары, ягез әле егетләр кичәсе һәм башка чаралар үткәрү планлаштыра. Мәктәп ул гаҗәеп дөнья. Ул икенче өебез. Мәктәбебез тормышы турында бер тапшыру кысаларында гына сөйләп тә, күрсәтеп тә бетереп булмый. Мәктәп елларын күңелле һәм файдалы итеп үткәрергә, һәр минутның кадерен белеп, акыл белән эш итәргә кирәк. Белем алу ул, энә белән кое казу, дип белми әйтмәгән борынгылар. Укучыларыбызга белем үрләрен кыялауда зур уңышлар, нык сәламәтлек, бәхет телибез. Күкләребез тыныч булсын. Һәр кеше үзен бәхетле тоеп яшасын. Сәламәтлек юлдаш булсын барчыбызга. Якты, тыныч, бәхетле көннәр телибез. Яңа очрашуларга кадәр сау булыгыз.